Hayırlı günler. Biz hem fen hem texnika өлкәсендә Татарстан Республикасы дәүләт премиясенә лаек булган 6 томлы татар теленең аңлатмалы сүзлеге һәм башка сүзлекләрнең презентациясенә багышланган матбугат конференциясенә җыелдык. Һәм мин кунакларыбызны тәкъдим итәм. Тимерханов Айнур Әхәт улы, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясенең вице-президенты, филология фәннәре докторы, Сәфәров Ринат Таһир улы, Фәннәр академиясенең Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының лексикография бүлеге әйдәп баручы фәнни хезмәткәре, бүлек мөдире, филология фәннәре кандидаты, Таһирова Фәридә Инсан кызы, институтның лексикография бүлеге әйдәп баручы фәнни хезмәткәре, филология фәннәре кандидаты, Галимова Ольга Николаевна, институтның лексикография бүлеге өлкән фәнни хезмәткәре, филология фәннәре кандидаты. Айнур Әхәтович, беренче сорау сезгә. Сез менә бу сүзлек хакында әйтеп китсәгез иде, нинди коллектив моны әзерләде һәм менә бу югары бүлекне сез ничек кабул иттегез? Көткән идегезме шулай югары бәяләнәчәген? Рахмат, беренчедән мен инде шушы очрашуга чакыруыгыз өчен зур рахмат әйтәм. Татарстан Фәннәр академиясе җитәкчелеге исеменнән Татар информга хезмәттәшлек итү өчен без һәрвакыт рәхмәтлебез һәм инде соңгы берничә ел эчендә булган уңышларыбыз белән һәрдаим килеп уртаклашырга, сөйләргә, күрсәтергә, әңгәмә корырга әзербез. Инде сүзлеккә килгәндә сүземне берникадәр бәлки беренче карашка сәеррәк фикердән башлап китәсем килә. Ул да булса, менә сүзлек төзү ул фәнни эш түгел дигән стереотип фикер бар. Бу инде гуманитар фәннәр өлкәсендә эшләүче галимнәр арасында да күзәтелә. Гомумән түрәләр дә еш кына шундый сүзне әйтә, болай дип уйлау һәм сөйләү наданлык. Инде әлеге фикерне аңлатмалы сүзлеккә карата куллану икеләтә наданлык дип саныйм мин. Ни өчен дигәндә, чөнки аңлатмалы сүзлек иң еш мөрәҗәгать ителә торган фәнни чыганакларның берсе. Монда инде филологлар да мөрәҗәгать итә, филолог булмаганнар да, киң даирә укучылар гомумән халык өчен гаять дәрәҗәдә файдалы, кыйммәтле фәнни эшнең нәтиҗәсе булып тора. Инде татар телендә 6 томлы аңлатмалы сүзлекнең эшләнеп киң даирә укучыга тәкъдим ителүе ул гомумән татар лексикографиясының, татар тел белеменең, гомумән алганда төрки тел белеме югарылыгында халыкара дәрәҗәдә безнең тел фәненең яңа бер үсеш баскычына күтәрелүенең ачык бер дәлиле булып тора. Менә шулай дип әйтер идем бу сүзлекнең әһәмиятенә килгәндә. Әлеге эш безнең кайда күрсәтергә? Әлеге эш моннан 25 ел элек башланып китте. Эшнең башында профессор Фаташ Равич Ганиев турды. Һәм әлеге хезмәт Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият, сәнгать институтының лексикография бүлегендә эшләнде. Бу эшне башкаруда 15ләп белгеч катнашты. Алар инде төрле буын галимнәре дип әйтергә кирәк. Кызганыч, аларның кайсы берләре инде фани дөньядан китеп тә барды. Менә мондый зур фундаменталь озак елларга сузылган эшне башкаруның үзенчәлеге шунда ки, еш кына эшнең хезмәтнең авторы үзенең хезмәт җимешен күрмәскә дә мөмкин. Менә телемизме шушындый эшнең асылы шушылай. Инде хезмәтнең төп авторларына килгәндә, аларның барысы да менә бер өлеше монда без коллегалар белән, аларның барысы да Фаташ Равич Ганиевның шәкертләре, озак еллар дәвамында аның кул астында эшләп зур тәҗрибә туплаган белгечләр, лексикография, татар тел белеме өлкәсендә күп санлы хезмәтләр авторлары. Без инде менә дәүләт бүләген алуны да үзебезнең остазыбыз Фаташ Равич Ганиевның якты истәлегенә багышладык. Без аңа рәхмәтлебез. Моннан 25 ел элек эшкә тотынганда Фаташ Равичның шундый сүзләре булган иде. Бу хезмәтне чын мәгънәсендә дәүләт бүләгенә лаек дәрәҗәдә башкарырга тиешбез, дип әйтте ул. Менә аның инде шушы әйткән сүзләре хыялы бүгенге көндә тормышка ашырылды. Без моның белән чын мәгънәсендә горур быз.
Енді қызметінің авторлары турында мен айтып кеттім. Оның әһәмиетіне келгенде нәрсе деп әйтергә була. Менә халыкның үзе сөйләшкән милли телендә аңлатмалы сүзлеге булуы аның югары мәдәниятле халык икәнлеген күрсәтеп тора. Менә татарның мондый сүзлеге бар, алай гына да түгел, татарның аңлатмалы сүзлек төзү өлкәсендә зур гасырларга сузылган тарихы бар һәм билгеле, менә бу бүгенге безнең уңышыбыз шушы зур мирасны өйрәнү, аның иң яхшы уңышларын файдаланып эшләнгән хезмәтнең нәтиҗәсе. Аңлатмалы сүзлек ул гомумән милли хәзинәләрдән саналарга тиешле хезмәт. Аны туган телебезгә һәйкәл дип әйтсәк, ансы да дөрес булар, хаклы булар. Сүзлек, беренче чиратта аңлатмалы сүзлек, шушы татар телен саклау, тел аша милләтне берләштерү һәм милләтебезне саклау юнәлешендә зур мөһим роль уйный торган хезмәт. Шул ягы белән дә ул гаять дәрәҗәдә зур әһәмияткә ия. Инде бүгенге көндә менә бу аңлатмалы сүзлек телебезнең лексик, фразеологик байлыгын туплап, тасвирлап, теркәп бирә торган чыганак булып тора. Ул принципиаль яңа һәм оригиналь лексикографик хезмәт. Анда татар теленең төп байлыгы теркәлгән. Ул сүзләр саны ягыннан да, сүзләрнең мәгънәсен ачып бирү ягыннан да иң киң планда бай итеп эшләнгән һәм лексикографик принципларын, алдынгы лексикографик принципларны кулланып, бу өлкәдә булган гомумән төрки татар лексикографиясе өлкәсендә булган алдынгы казанышларны туплап, барлап кулланып эшләнгән өр-яңа оригиналь хезмәт. Сүзләр саны ягыннан да анда инде 80 меңгә якын сүз һәм фразеологизм теркәлгән. Ул бүгенге көндә иң тулы сүзлек буларак санала. Икенче яклап килгәндә, әлеге сүзлек норматив сүзлек. Ягъни ул лексиканы гына туплап, тасвирлап калмый, ул бүгенге көндә әдәби телебезне куллануда норманы билгеләй. Ягъни стилистик яктан, сүзләрнең мәгънәсе ягыннан, сүзнең язылышы ягыннан, аның басымы, килеп чыгышы һәм башкасы ягыннан бу бар сүзлекләр ичендә гомумән татар тел белеме өлкәсендә тикшеренүләр үткәрү өчен өлгү норма булып норманы билгеләй. Инде әйтеп киткәнемчә, бу озак елларга сузылган хезмәтнең нигезе, кыска гына әйтеп, аның төп сыйфатлары турында әйтеп китмәкче булам. Инде әйткәнемчә, сүзлек моңа кадәр булган алдынгы тәҗрибәне, моңа кадәр булган шушы өлкәдә булган безнең мирасыбызны өйрәнеп, анализлап эшләнде. Монда мен менә 77-81 елларда чыккан 3 томлы аңлатмалы сүзлеккә мөнәсәбәттә әйтеп китер идем. Үз вакыты өчен бу сүзлектә безнең бик зур уңыш булды. Шушы сүзлек нигезендә башка төрки телләрдә алга таба аңлатмалы сүзлекләр эшләнде. Әлеге сүзлек 60-нчы елларда эшләнә башлап, менә 80-нчы елларда дөнья күрде һәм ул 3 миллионлы картотека нигезендә эшләнде. Ул картотека исә безнең галимнәрнең Татарстанның төрле районнарына, Татарстаннан читтә төрле татарлар яшәгән төбәкләргә чыгып, халык белән аралашып, мәктәпләрдә чыгышлар ясап, укучыларга заданиялар биреп, мисаллар туплау өчен менә шушылай итеп 3 миллионлы картотека булдырылды һәм шуның нигезендә аңлатмалы сүзлек эшләде. Инде бу сүзлек дөнья күргәннән соң ярты гасыр вакыт үтте, билгеле телебездә күп төрле үзгәрешләр барлыкка килде. Аларны инде яңа шушы аңлатмалы сүзлектә теркәү ихтыяҗы туды һәм бүгенге көндә ул инде менә шушы яңа 6 томлы аңлатмалы сүзлектә гамәлгә ашырылды. Инде сүзлекнең төп сыйфатларына килгәндә билгеле беренче чиратта әлеге сүзлек гомум әдәби лексика һәм фразеологияны терки, тасвирлый. Шуның белән бер рәттән телебездә күп санлы яңа
сүзләр барлыкка килде. Алар үз татар теленең үз сүз ясагыч чаралары хисабына да үсте ясалды. Һәм билгеле күп төрле алынмалар да телебездә теркәлде. Буларның барысы да аңлатмалы сүзлектә дә чагылыш тапты. Аннары инде безнең җәмгыятебездә һәр даим үзгәрешләр булып тора. Шуларга бәйле рәвештә без инде кайбер архаизмнар һәм тарихи сүзләргә дә мөрәҗәгать иттек. Аларны бу әдәби телнең төбелешендә аңлатмалы сүзлектә чагылдыруны кирәк таптык. Менә күргәнегезчә мисаллар китерелә. Билгеле, тел төрле юнәлештә үсә һәм шул исәптән тармак терминологиясына да игътибар ителде. Монда безнең соңгы 20-30 ел ичендә 40лап тармак терминологиясына бәйле татарча-русча сүзлекләр дөнья күрде. Менә шуларның әдәби телдә киң кулланылыш тапканнары билгеле аңлатмалы сүзлектә дә чагылыш табырга тиеш һәм алар теркәлде, тасвирланды. Аннары инде билгеле менә телебезнең бер өлеше төрле сәбәпләр аркасында теге пассив кулланылышка китеп, пассив кулланылышка күчеп юкка чыгу юлында. Ләкин бүгенге күзлектән телебезне өйрәнү, мәдәниятебезне саклау, аерым юнәлештә төрле тарихи вакыйгаларга бәйле рәвештә менә бу лексиканы актуальләштерү мәсьәләсе килеп басты һәм без аларны әлбәттә аңлатмалы сүзлектә дә теркәүне кирәк таптык. Бу бигрәк тә инде менә үзебезнең мәдәни мирас өлкәсенә карый, төрле реалиялар, мәдәни реалияларга бәйле, төрле һөнәрчелек өлкәсенә бәйле лексиканы теркәү, тасвирлау һәм шул рәвешле саклап калуны без үзебезгә бурыч итеп куйдык һәм аның күп өлеше биредә шулай ук чагылыш тапты. Аннары инде әдәби тел безнең шулай ук гади сөйләм, диалекталь лексика хисабына да үсә килә. Андый лексиканың бер өлеше шулай ук биредә теркәлде, тасвирланды, чөнки алар киң планда безнең хәзерге әдәбиятыбызда да кулланыла. Сүзлекнең зур бер яңалыгы итеп анда тезмә сүзләрне һәм бигрәк тә тезмә фигыльләрне теркәүне күрсәтер идем мин. Менә без инде татар телендә 15 меңләп тезмә фигыль бар дип әйтәбез. Шуларның 30-ы ярдәмче фигыль буларак башка бер фигыль белән бәйләнешкә кереп тезмә фигыль ясый. Буларның саны кайбер мәгълүматларга караганда шул Фоташ Равиштаны гел һәр даим әйтеп килә иде. 400 меңнән артып китә. 15 мең фигыльне 30-га тапырласак, теоретик планда 400-450 мең фигыль килеп чыга. Билгеле, аларның барсы да реаль сөйләмдә куллана алмый, ләкин шуларның бер 200-ен генә дә куллана дип санасак, аларның аңлатмалы сүзлектә каядыр бер 15 меңе теркәлде. Менә бу телебезнең байлыгы. Билгеле, без моңа теоретик планда шушы мәсьәләләрне өйрәнеп тә ирештек. Әйтик, язу фигылен алсак, яза башлау, язып алу, язып ташлау, язып чыгу, язып яту, яза тору һәм башкалар. Менә булар аерым ялларда үзләренең мөстәкыйль мәгънәсе белән теркәлде, тасвирланды һәм һичшиксез бу телебезнең зур байлыгы турында сөйли. Аннары шулар янында инде төрки телләргә хас аналитик төзелешле сүзләр, ягъни берничә компоненттан торган сүзләр. Булар мөстәкыйль лексик берәмлек буларак санала. Элегрәк сүзлекләрдә алар бик теркәлмәйде, чөнки без теге рус лексикографиясы, башка телләрдәге лексикографияга хас теоретик принципларга таянып ияреп эшли идек. Теге бер тиенгә бер тиен мөстәкыйль сүз бер компонентлы гына була дигән фикердән чыгып. Ләкин бу тамырдан безнең телебезнең табигатына туры килмәй. Шуңа күрә теоретик планда бу мәсьәләләр Фоташ Равишның хезмәтләрендә дә, башка тел галимнәренең хезмәтләрендә дә соңгы ярты гасыр дәвамында дип әйтергә кирәк, излекле өйрәнелде һәм аларның нәтиҗәләре лексикография өлкәсендә дә сүзлекләрдә чагылыш тапты. Менә угиана яфрагы мәсәлән, 3 компонентлы сүз, мөстәкыйль сүз, шулай бит. Алар барсы да безнең
аңлатмалы сүзлектә дә чагылыш тапты. Аннары тагын бер яңалык итеп шуны әйтәсем килә. Менә бу сүзлектә без инде теге хаталы шәкелдә теркәлеп төрле сүзлекләрдә безнең сөйләмдә кулланылып килгән сүзләрне без теркәүне кирәк таптык. Менә мисалларын күрәсез. Сердәшче, сердәш. Шулай бит сердәш дип әйтү татар теленең сүз ясагыч чаралары ярдәмендә инде кирәкле мәгънәне тулы итеп, төгәл итеп ачып бирә. Монда сердәшкә ше кушымчасын өстәү ул инде артыклык мәгънә ягыннан кирәкмәгән нәрсә. Мондый сүзләр шактый һәм аларны без алга табада теркәп барачакбыз. Аннары инде сүзлекнең байлыгы анда теркәлгән сүзләр саны белән генә түгел, теркәлгән сүзләрнең мәгънә, киң мәгънә палитрасы белән дә билгеләнә. Моны чагыштырма планда 3 томлык белән чагыштырып карасак, бик күп сүзләрнең мәгънәсе 3, 4, 5 мәртәбә киңрәк планда ачылды һәм тасвирланды. Билгеле, бу теге вакытта телебезнең сүзләрнең мәгънәсе телебез ярлырак булганда хәзер байыган дигән сүз түгел. Бу бары тик безнең тел белеме, татар тел белеме, лексикография өлкәсендәге теориябыз алга таба бара үсә, ул безгә шушы тел материалын киңрәк планда тирәнрәк итеп өйрәнү, анализлау мөмкинлеген бирә. Менә шуның нәтиҗәсе. Һәм инде әлеге сүзнең иллюстратив базасы, ягъни сүзләрнең мәгънәсен тасвирлап бирү базасы да гаять дәрәҗәдә киң. Беренче чиратта без үзебезнең халык авыз иҗаты чыганакларына, мәкалә әйтемнәргә мөрәҗәгать иттек. Аннан соң инде классик татар әдәбияты, хәзерге әдәбият, публицистика, ягъни һәрбер сүзнең һәрбер мәгънәсенә ким дигәндә 2, нигездә 3 мисал, төрле чыганаклардан алып 3 мисал китерә килде. Бу исә шушы лексиканы безнең бүгенге телебездә барган җанлы теге үсеш, үзгәреш процессларын менә шулай бүгенге көн таләпләренә туры китереп чагылдырып барырга мөмкинлек бирде. Инде башка лексикографик пландагы проблемаларны хәл итү белән әлеге сүзлек тел белеме өлкәсендә булган теоретик проблемаларны да хәл итүгә зур өлеш кертә. Чөнки менә күп кенә сүзләрнең сүз итеп карага буламы, юкмы дигән сорауга без җавап биреп килдек. Ягъни сүзләрнең мөстәкыйль лексик статусын билгеләдек. Аннары семантик, фонетик, морфологик, этимологик яктан якын килеп теге яки бу сүзнең характеристикалары яңадан яңа мәгълүматлар китерелде, булган хаталар төзәтелде. Аннары инде безнең әйтик ярдәмлек сүз төркемнәренә килгәндә бәйлекләр, теркәгелчләрдә һәр даим теге аларның статусын билгеләү, аларның мәгънәләрен ачып бирү, киңәйтү мәсьәләсендәге күп төрле проблемалар яшәп килә. Ул безнең дәреслекләрдә дә чагыла, сүзлекләрдә дә чагыла. Менә бу юнәлештә дә без шактый гына үзебездән төзәтү, мәгълүматны киңәйтү планында өлеш керттек. Аннары инде язылыш мәсьәләсендә билгеле мин инде әйтеп киттем. Ягъни аңлатмалы сүзлеккә теркәлгән сүз ни шәкелдә теркәлгән, димәк шул шәкелдә ул норма буларак кабул ителергә тиеш. Басым кую һәм башкалар. Менә шушы яклап та әлеге аңлатмалы сүзлек билгеле татар тел белемен үстерүгә үзеннән лаеклы зур өлеш кертә. Сүзлекне без традицион кагаз форматта бастырып кына калмадык, аның электрон версиясында эшләдек. Аны PDF форматында Татарстан Фәннәр Академиясы сайтыннан электрон библиотека өлешеннән йөкләтеп алырга була. Аннан соң инде сез беләсездер, шул ук сайтта безнең TATZ электрон сүзлекләр фонды бар. Бүгенге көндә анда 70ләп сүзлек теркәлгән. Без ул сүзлекләрне шу фондка таркатып кертәбез. Аңлатмалы сүзлекнең дә 6 томы шушы сүзлеккә таркатып кертелде һәм сүзне шушы изләгеч шакмагына кертеп, сез инде аңлатмалы сүзлектә теркәлгән әлеге сүзгә карата мәгълүматны да табып укый аласыз. Инде сүзлекне бастыру телләр программасы кысаланды, эшләнде. Моны шушындай зур хезмәт дип саныйбыз, зур уңышыбыз, безнең генә уңыш түгел, гомумән татар тел белеменең уңышы. Без инде барлык шушы хезмәткә мөнәсәбәтле
иптәшләребезне, журналистларны һәрдаим безнең белән элемтәдә торып киңәш табыш иткән өчен институтның җитәкчелегенә, барлык коллегаларыбызга рәхмәтебезне белдерәбез. Рәхмәт. Рахмат сезгә. Ринат Тахирович, сез әйтеп китсәгез, тагын нинди хезмәтләр соңгы арада дөнья күрде? Һәм ниндиләр бәлки әзерлектәдер? Хәерле көн, исәннәрмесез? Иң баштан мин бүген 21 февраль халыкара туган телләр көне булуын исегезгә төшереп китәсем килә. Моннан тыш көне бүгенгә генә бәйле булмаса да, быел менә әйтеп үтелде инде безнең коллектив Татарстан Республикасының дәүләт премиясенә лаек булды. Безгә кагыла торган әйбер инде бу. Һәм өченчедән быел безнең Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының 85 еллыгы быел һәм зур чаралар көзгә табан кителә. Менә бу даталарны барыбызга да күбебезгә карый һәм менә тәбрик итәсем килде һәм исегезгә төшереп китәсем килде. Сүзлекләргә килгәндә, аңлатмалы сүзлектән ерак китмәгәндә тагын шуны гына әйтеп үтәсем килә. Айнур Ахатович әйтте, татар теленең аңлатмалы сүзлеге ул Татарстан Республикасының дәүләт телләрен һәм башка телләрне саклау, үстерү һәм өйрәнү программасы кысаларында бастырылган иде. Аның тиражы белешмәлек өчен шактый аз күләмдә булу сәбәпле 20 елда институт җитәкчелек тарафыннан икенче басмасын әзерләү карары кылынды һәм 20 елдан башлап Татарстан дәүләт нәшриятында, Татарстан китап нәшриятында әлеге аңлатмалы сүзлекнең икенче басмасының 5 томы инде хәзер әзер, 6нчы томының кулъязмасын тапшырдык. Быел ул да чыгып бетәр һәм шуның белән без бөтен циклыбызны төгәлләрбез дип өметләнәм. Китап нәшриятында басылып чыгу ул иң беренче чиратта сүзлекнең кәгазь вариантының киң җәмәгатьчелеккә чыгу мөмкинлеге, ягъни сатуда булуы белән безгә дә үзебезнең хезмәтнең кулланучыга ирештергәнбез дигән күңелгә тынычлык бирә торган әйбер. Нинди тираж? 1000 чамасы, ялгышамдыр бәлки. Ул барыбер начар түгел инде. Чөнки элеккесе безнең китапханәләргә таратыла иде күпчелек очракта, яки үзе белеп сорап килгән кешеләргә тапшырыла иде. Бу теләгән һәрбер кешегә мөмкинлек бар бирергә. Әз генә саннарга тукталып үтәсем килә. Инде без хәзер берникадәр вакыт үткәннән соң 21 гасыр сүзлекләре турында да сөйли алабыздыр. Әгәр дә 2000 еллардан исәпләсәк, институт хезмәткәрләренең авторлыгында яки хезмәткәрләре турыдан-туры катнашлыгы белән 50дән артык сүзлек бастырылган. Шуларның иң күпчелеге 2014 елдан башлап Татарстан Республикасында дәүләт телләрен һәм башка телләрне саклау, өйрәнү һәм үстерү дәүләт программасы кысаларында бастырылды. Бу 38 сүзлек, 38 том сүзлек, 25 исемдә инде бу. Монда күпчелеге очракта 6 томлык аңлатмалы сүзлек исәпләнә. Татарча-русча 2 томлы сүзлек, русча-татарча 2 томлы сүзлек, 2 томлы татар теленең этимологик сүзлеге һәм менә шундыйлардан 38 том. Безнең коллективның әллә ни зур булмавын исәпкә алганда, мин моны шактый зур күрсәткеч дип саныйм. Соңгы елларга килгәндә, бүлектә безнең терминологик сүзлекләр төзү дәвам итә. Терминология һәм терминологик сүзлекләрнең әһәмияте турында безгә бүген әле Ольга Николаевна тагын җентекләбрәк әйтеп китер. Мин менә сезнең игътибарыгызга русча-татарча геодезия терминнары сүзлеге һәм үсемлек атамаларының татарча-русча аңлатмалы сүзлеген тәкъдим итәм. Булар бәлки берничә ел элек чыкканлыктан кайберләрегезгә таныштыр да. Менә мондый терминологик сүзлекләрнең әһәмияте аларның телебезне баетуда һәм терминологияны системага салуда бик зур уйнавы сүзлекчеләрдә бернинди бәхәс уятмый. Киләчәктә дә мондый эшләр дәвам итәр дип өметләнәбез. Чөнки әле
тәртипкә салынып бетмәгән тармак терминологиясе бездә шактый күп. Тагын бер шактый әһәмиятле һәм безнең ишендә, сезнең ишендә кирәкле сүзлек ул баш хәрефтәнме, юл хәрефтәнме дигән сүзлек. Гомумән, бу орфографик сүзлек, ул ортологик сүзлекләр төренә карый. Ортология ул телдәге нормаларны билгели торган юнәлеш. Менә бу ортология белән ни кызганыч безнең фәнни үзәкләрдә әллә ни шөгыльләнәләр дип әйтеп булмый. Монда беренче чиратта орфографик сүзлекләр, орфоэпик сүзлекләр һәм шулар тибындагы сүзлекләр төзелә. Шул ук вакытта мәктәп укучысы, мәктәп укытучыларыннан алып студентлар һәм бигрәк тә журналистлар өчен мондый сүзлекләрнең әһәмияте бәхәссез. Соңгы берничә елда безнең ортологик типтагы сүзлекләрдән 19 елда орфоэпик сүзлек басылып чыккан иде. Һәм шулай ук ортологик сүзлекләр тибыннан кыенлыклар сүзлеге басылып чыккан иде. 18дәме, 20дәме. Бу ике сүзлек тә хәзер инде яңа дип әйтеп булмый, чөнки аларның бөтен тиражы таралып бетте. Менә бу сүзлек баш хәрефтәнме, юл хәрефеннәнме дип атала торган сүзлек, монда сүзлегеннән дә бигрәк моның киреш өлешенә мин игътибар итәр идем. Башка сүзлекләрдән, башка лексикографик чыганаклардан аермалы буларак монда шактый өлеш баш хәреф кулланылышының кагыйдәләренә бирелде. Ягъни сүзлеккә кирмәгән бик күп сүзләрне, бик күп терминнарны, бик күп сүз тезмәләрне әнә шул кагыйдәләргә нигезләнеп үзеңә билгеләргә мөмкинлек бар. Сүзлек башка сүзлекләр кебек безнең кәгазь вариантта һәм электрон вариантта эшләнде. Электрон вариантын институтыбызның сайтыннан йөкләп алырга мөмкин һәм шулай ук сүзлекләрнең электрон фондында да инде бу сүзлек бар. Инде берничә ел эшләнеп килә торган тагын бер сүзлегебез ул фразеологик сүзлек. Гомумән алганда фразеологизмнар сүзлеге Нәкый Исәнбәтнең 90нчы еллар башында төзелеп бастырылган 2 томлыгыннан соң юк иде. Ягъни бу тармак теоретик планда өйрәнелсә дә, татар фразеологизмнарын туплап тәкъдим итү, укучыга киң җәмәгатьчелеккә тәкъдим итү булмады. Менә берничә ел элек безнең Фәрит Хакимҗанов тарафыннан бу эш башланып китте. Былтыр 2022 елда, былтыр гына булмый инде, 22 елда бу сүзлекнең беренче томы дөнья күрде. Менә аның кәгазь вариантында алып килдек. Бүгенгә сүзлек 3 том дип планлаштырыла, ләкин менә беренче томның күләменә караганда хәзер инде менә икенче томның макеты эшләнеп килә, андагы күләмгә караганда бәлки 3 томга сыймас та кебек, чөнки беренче томга 3 хәреф кенә сыйды. Ул аңлатмалы түгел, шунысы белән аерыла, ул татарча-русча. Аны билгеләп үтәргә кирәк, ул барбер зур бер адым фразеологияны теркәүдә, ләкин байлыгы, эчтәлеге ягыннан менә бу күп томлык biz аны бәяләрбез әле дип уйлыйм, аның әһәмиятен. Яңа төр, бөтенләй яңа бер сүзлек безнең соңгы 23нче елда былтыр төзелде. Ул да булса русча, татарча аңлатмалы этнонимнар сүзлеге. Мин моңа җентекләп кирип тормыйм, чөнки Фәрида Инсанова бүген бу сүзлек турында сөйләр дип планлаштырылды. Һәм әйткәнемчә, сүзлекләрнең электрон фонды безнең 2014 елдан бирле эшләп килә. Ел сайын бу сүзлеккә, бу фондка 4 сүзлек өстәлә бара. Бүгенге көндә ул 5 зонадан тора. Иң беренче чиратта һәм иң күбе аның татар теле зонасы. Монда татар керү теле, татар теле булган сүзлекләр. Аннарысын тагын рус, инглиз, төрек һәм былтырдан башлап гарәп зонасы да ачылды. Бүгенге көнгә килгәндә анда 53 исемдә сүзлек урнаштырылган. Кайбер сүзлекләр безнең икешәр зонага урнаштырыла. Мәсәлән,
телгә алынган этнонимнар сүзлеген ике зонага урнаштырдык. Ягъни аның рус теле аша этнонимны эзләп булган кебек, татар теле ашада эзләп табарга була. Менә шундый ике яклы сүзлекләрне һәм кайбер сүзлекләр безнең бөтенләй эчәр зонада урнаштырылган. Безнең фондта 73 том сүзлек санала. Фонд кулланучылар арасында хәзер берникадәр таныла башлады, киңрәк таныла башлады. Элегрәк әле былтырда безнең саннар андый ук зур булмаса, бүгенге көндә тәүлегенә 900 тапкыр кирип карала менә безнең бу фонд. Кыскача гына минем мәгълүмат тагын бер әйберне генә әйтәсем килә, онытканмын. Басма формасы булмаган электрон форматта гына эшләнә торган бер сүзлек эшләнә башлады безнең. Бу инде безнең дөресен әйткәндә күптәнге хыялыбыз, ягъни яңа сүзләр һәм яңа мәгънәләр сүзлеге ул ниндидер сәбәптән элек чыккан аңлатмалы сүзлекләргә кирмичә калган сүзләрне терки барып, шуларны киң җәмәгатьчелеккә җиткерү мөмкинлеге. Мөмкин булса, без әлбәттә шундый ук типта русча, татарча һәм татарча-русча сүзлекне дә ачып җибәрдек. Бүгенгә әлегә бу планнар безнең тормышка аша алганы юк. Ләкин менә бу сүзлек, моның кәгазь варианты юк. Без монда план нигезендә елына ким дигәндә 100 сүз кертәбез. Бу һәр вакыт яңа неологизм булмаска да мөмкин. Монда менә аның тасвирлаумасында да язылган кебек. Юк, бу бастырмыйбыз моны. Юк, бу башка сүзлек. Бу аңа карамый. Монда менә сүзлеккә кирмичә калган, яңа барлыкка килгән сүзләр беренче чиратта кертелә, икенче чиратта исеменнән дә күренгәнчә яңа мәгънәләр. Мәсәлән, былбыл сүзенең без шигърият телендә сандугач мәгънәсендә йөрүен генә белә идек. Менә монда сүзлеккә мәсәлән былбыл сүзенең биологик термин буларак кертелде. Ягъни былбыл дигән аерым кош та бар, ул сандугачны гына белдерми, рус телендә моны бүлбүл дип атыйлар. Шуның ише яңа мәгънәләр истәлде һәм ни сәбәпледер башка сүзләргә теркәлмичә калган. Инде безгә шактый таныш булган сүзләрендә без монда терки барабыз, чөнки башка теркәр урыныбыз юк. Яңа аңлатмалы сүзлекнең кайчан чыгасы билгеле түгел. Кыска гына менә бу сүзлекләребез турында без буклетлар әзерләдек. Менә хөрмәтле журналистлар кызыксындырса, без аларны монда калдырачакбыз һәм яңа сүзлекләрнең дә кайберләрен без монда сезгә тәкъдим итәргә алып килдек. İhtibarınız için rahmet. Rahmet güzel. Feride Hanım'la bu etnonimler sözlüğü hakkında etip gitseniz, bunda nindi yangalığı buldu. Tüp yangalığı deyip nersin? Hayırlı gün. Çınlap da Tatar sözlükçülüğü için ol tulayım yangalık. Andı isimlik rəvişində də hatta andı birnindi də təcrübə bulmağın. Hem әйтергә кирәк рус сүзлекчелегендә дә андый совет заманында бик күптән чыккан кайбер халыкларның гына исемләрен күрсәткән һәм аңлаткан сүзлек, кичкенә генә сүзлекчек бар. Шуннан тагын мәсәлән Kafkas телләренең берсендә ул да аның язылышы өчен генә исемлек буларак чыгарылган сүзлек. Менә бу принципиаль, бик җитди, бик катлаулы бурыч иде. Чөнки менә һәркемгә билгеле, һаман әйтәбез инде, Россиядә гына кем әйтә 180 халык яши, кем әйтә 300 халык, аларның 300-гә якын теле бар. Менә аларның исемләрен кем терки, ничек теркәлергә тиеш, ничек ул дөрес була. Рус сүзлекләрендә дә, татар сүзлекләрендә дә һаман
bir сүзлектән икенчесенә күчеп килгән хаталар бар иде, язу хаталары, ялгыш, хәтта бер халык белән икенче халыкны бутау күренешләре. Андый ул исемлекне каян алалар? Әйтик, менә һәр беребез беләбез, бик борчылып сөйлибез, халык исәбен алу чаралары вакытында исемлекләр төзелә. Яки менә һәр кем үзенең милләтен әйтеп яздыра. Һәм ул төрлечә язылырга мөмкин. Аны әйтик, авылда бер бабайны теркиләр икән, ул ничек әйтте, язып алучы шулай яза да куя. Әгәр язып алучының кулында дөрес язылышы, аңлатмасы күрсәтелгән исемлек булса, яки халыкта булса, андый мөмкинлек, ул үзенең нинди халыкка нисбәтле икәнен төп-төгәл белер иде, язылышы ничек икәнен белер иде. Чөнки белеп бетермәгән, әйтик, татарлар яхшы үзләренең татар икәнен беләләр. Ләкин шундый бәхәсле, провокацион, ниндидер агитацияга, пропагандага бирелеп, әйтик, иске атамалар кайта, әйдә мин шулай языйм әле дип, үзен удмурт түгел дип, әйтик, ватяк дип яздыра. Уланың нәрсә биргәнен белми, ләкин кызык бит. Яки ниндидер бер төркемен белдергән, әйтик, чуашларның саны да кимеде дибез. Алар берсе, әйтик, Анатри, берсе Вирьял, берсе тагын кемдер, уланы кызык бит, менә матур сүзләр, шуны тота да яза. Үзенең барыбер чуаш халкына мөнәсәбәтле икәнен, менә иң әһәмиятлесе, минемчә, халыкка менә аңлату эшендә бу бик зур ярдәмлек булачак, чөнки анда һәр бер группаның иң соңында нинди милләткә нисбәтле икәнен төп-төгәл күрсәтелә. Шуңа күрә һәм аның дөрес язылышы да бик ялгыш язылышлар, һәм халык исеме булмаган исемнәр, әйтик, Мармон дисәң, ул аның милләтен белдерми, ул аның дини аслын күрсәтә. Яки шундый җирле кушаматлар була, әйтик, Псковта яшәүчеләрне Скабар дип атыйлар, шундый да теркәлгән исемлектә. Менә яки Куала-Лумпурда яшәүчеләрне, уланы я сорауны аңламаган Куала-Лумпурлылар дип теркәлгән. Менә ул арчалы, мин арчалы милләтеннән дип күрсәткән шикелле була инде. Менә андый милләт юк, без барыбыз да татарлар. Шундый менә халык исәбен алу эшенә менә бигрәк тә журналистлар ниндидер агитация алып барганда яки таныту эшләре алып барганда шуңа игътибар итәрләр дип ышанасы килә һәм чынлап та гамәли бер ярдәме тияр дип ышанабыз. Рахмат, Виктор. Ольга Николаевна, сіз айтып кетсеңіз, менә терминологик сүзлек хакында бит инде. Сезнең төп юнәлешләрегезнең берсе, минем аңлавымча. Яхшы, хәерле көн. Чынлап та терминологик сүзлекләр безнең лексикография бүлегендә башкарыла торган төп һәм әһәмиятле юнәлешләрнең берсе булып тора. Терминнар җыелмасы бер яктан фән үсешен күрсәтсә, икенче яктан тел байлыгын, телнең сүз ясау мөмкинлекләрен, аның үсешен күрсәтә. Тармак сүзлекләренең үзенчәлеге тагын шунда, алар терминологияның аерым фрагментларын туплыйлар һәм аңлатмалы телара сүзлекләр төзү өчен истәмә материал булып торалар. Терминологик сүзлекләргә булган игътибар нигездә менә шушы аспектлар белән аңлатыла. Татар телендә терминологик сүзлекләр төзүнең бик бай тәҗрибәсе бар. Беренче терминологик сүзлекләрнең исеме әлбәттә инде белгәнебезчә, Каюм Насыйри исеме белән бәйле 1890-1894 елларда аның
истилахаты география терминнары һәм гилзар вә шаманзар хезмәтләре нәшер ителә. Димәк, бу хезмәтләргә дә инде 100 елдан артык вакыт үткән. Бүгенге көндә инде 20дән артык фән һәм хуҗалык тармагы буенча терминологик сүзлекләр төзелгән. Кайсы бирләре буенча хәтта берничә сүзлек бар, 3-4 сүзлеккә кадәр. Мәсәлән, математика, биология, тел белеме, медицина тармаклары шундый. Хәзерге чорда терминология үсешенең күзгә бәрелеп торган сыйфаты ул аның интенсив үсүе. Фәннәргә тармаклануы, 2 яки берничә фән шигендә яңа фәннәр барлыкка килү бүгенге көн тармак терминнарының үзенчәлекле формулашуына китерә. Яңалыклар үз чиратында яңа терминологик сүзлекләр эшләүне, айрым фәннәрнең терминологик сүзлекләрен яңартуны, барлыкка килгән терминнарны системалаштыруны таләп итә. Мондый эшләр әлбәттә инде бүгенге көн күзлегеннән чыгып, һәм бу өлкәдәге бөтен казанышларны, үзгәрешләрне исәпкә алып эшләнергә тиеш. Соңгы 6-7 ел эчендә институтта эшләп бастырылган сүзлекләрнең саны бик күп түгел, әмма алар фәннең билгеле бер тармаклары атамаларын тирәнтен өйрәнү нәтиҗәсе буларак төзелгән хезмәтләр булып тора. Шуларның берсе 2007 елда дөнья күргән Ринат Сәфәров төзегән татарча-русча хәрби лексика сүзлеге. Монда сугыш тематикасына бәйле 1000нән артык лексик берәмлек тупланган. Сүзлекнең шул ягы белән әһәмиятле, мәкаль әйтемнәрдә, иске әдәбиятта, тарихи романнарда чагылыш тапкан хәрби сүзләргә зур игътибар бирелә монда. 2018 һәм 2019 елларда чыккан ике сүзлеккә игътибарыгызны юнәлтәсем килә. Татарча-русча, латынча кыш атамалары сүзлеге һәм балык атамаларының татарча-русча, латынча аңлатмалы сүзлеге Эльвира Сафина һәм Ольга Галимова төзегән сүзлекләр. Булар татар телендә хайван атамаларын комплекслы өйрәнүне күрсәтеп тора. Аларга 1700дән артык орнитоним яки кыш атамасы һәм 1800дән артык ихтионим балык атамасы тупланган. Бу сүзлекләрнең татар терминологиясе өчен әһәмияте тагын шунда. Анда классификация терминнары бирелә, отряд, семьялык, рук атамалары системага салына. Бу өлкәдә татар телендә буталчыклы күзгә ташлана иде. Һәм шулай ук диалектларда кулланылган атамалар термин статьясында күрсәтелә. Барлыгы 279 диалектизм, 113 диалекталь орнитоним һәм 166 ихтионим. Ягъни, шулай итеп, диалекталь атамалар аерымлана, нормалар күрсәтелә терминологияда. Гомумән, әйтеп үтелгән ике сүзлектә 3500дән артык зоология термины системалаштырып бирелә. Тагын бер сүзлек ул Илһамия Сабитова һәм Гөлзәдә Сабирова төзегән үсемлек атамаларының татарча-русча аңлатмалы сүзлеге. 2020 елда чыкты бу сүзлек турында инде бераз әйтеп кителде. Монда 1900дән артык үсемлек, аның анатомиясы, физиологиясы, бергәлек атамалары теркәлгән. Бу сүзлектән шулай ук алфавит тәртибендә искергән һәм диалекталь атамаларны табып була. Сүзлектә алар телебезнең байлыгын күрсәтү максатыннан бирелә. Шул рәвешле әйтеп үтелгән 3 сүзлектә биологиянең берничә тармагына караган 5400ләп атама тупланган. 2021 елда чыккан терминологик сүзлек русча татарча геодезия терминнары сүзлеге. Монда сүзлек геодезия, югары геодезия, гамәли геодезия, картография, топография, геодезик астрономиядан һәм геодезия коралларының 15 000дән артык атамасы туплана. Гомумән алганда терминологик сүзлекләргә күз салу монда тупланган берәмлекләрнең саны елдан-ел артуын күрсәтә. Бу бер яктан фән тармагына терминнарның саны артуга бәйле булса, икенче яктан әлбәттә инде куелган максатларга да бәйле. Бу сүзлекләр әйтеп үтелгәнчә электрон фондка шулай ук урнаштырылган, кулланырга мөмкин. Бер эшләмәгенә әйтсәм, мөмкин булырмы?
Мына 90-нчы еллар башыннан алып, мондый төр сүзлекләр русча, татарча шәкелдә төзелде. 2000-нчы еллардан алып без аны татарча, русча итеп төзи башладык. Ни өчен дигәндә, еш кына тагын теге рус теле сүзлекләренә хас сүзләр исемлегенә ярып барганда безнең татар тормышына, татар тарихына, мәдәниятенә мөнәсәбәтле сүзләрнең тулы бер төркеме төшеп кала иде. Чөнки алар рус телендә юк, еш кына кулланылмый. Татарча, русча итеп төзегәндә, билгеле, без иң беренче чиратта татар телендә булган чыганакларга мөрәҗәгать итәбез һәм үзебезгә хас, үзебезнең мәдәниятебезгә хас лексиканы әлбәттә 100% диярлек теркәүгә ирешәбез. Менә шул ягы белән дә әһәмиятле. Рәхмәт, сораулар бармы? Сорауларыгыз. Менә бу 80 мең берәмлек дип әйттегез, әйме? Чагыштыру өчен, мәсәлән, һәм әйттегез, кайбер халыкларныкы әле ул юк та дип әйме? Менә кемнәрнеке бар, кемнәрнеке юк, һәм менә бу 80 мең сүз башка телләр белән чагыштырмача әйтә аласызмы менә? Кайсы әйтәм? Әйдә. Беренче чиратта без лексикография турында сөйләгәндә, дөнья лексикографиясына игътибар итәргә була. Аннан соң Россия һәм Россия халыклары лексикографиясе һәм Төрки дөнья лексикографиясе бар. Менә әгәр үзебезнең төрки халыклар белән чагыштырсак, шама белән казак теле дисеңме, кыргыз теле дисеңме, үзбәк теле дисеңме, барысында да 70-90 меңлек сүзлекләр төзелеп килә. Һәм шул ягыда бар, элекке сүзлекләр белән чагыштырганда яңалары ның томнары да арта, күләмнәре дә арта бара. 100 меңгә җиткергән сүзлекләр дә бар. Ләкин монда проблема, дөресен әйткәндә, сүз санын җыю түгел. Мин кистереп әйтә алам, мәсәлән, салу сүзенең татар телендә 63 мәгънәсе бар һәм 3 амонимы бар. Менә буларны ничек үлчәргә? Буларны сүз саны белән дә үлчәп булмый, том саны белән дә үлчәп булмый. Бу аерым мәгънәләр, ягъни аерым телләргә һәрбер мәгънә башка төрле сүз белән тәрҗемә ителергә мөмкин. Әгәр дә без Россия халыклары белән чагыштырсак, ягъни төрки булмаган, төрки булган руслардан кала башка халыклар белән чагыштырсак, безнең сүзлек калкыбрак тора. Шуннан да монда Россия Федерациясендәге кеше халыкларының барысында да аңлатмалы сүзлек юк. Бигрәк тә Себер халыкларында, Себер төркиләрендә һәм төрки халыклары башка милләтләрдә дә. Әгәр дә менә башкортлар, чуашлар, марилар белән чагыштырсак, сүз саны безнең артыграк. Ләкин әйткәнемчә, монда сүз саны ниндидер үз максат түгел. Рус лексикография белән чагыштырсак, безнең эшләү мөмкинлекләребез күпкә кайтыш. Ягъни без Аллага шөкер дип шөкер кылып торабыз. Әле безнең сүзлекчеләр төркеме бар, аз булса да, һәм ул дәвам итеп килә. Руслар белән чагыштырганда тулы ниндидер бүлекләр, кафедралар һәм гомумән институтлары булган халыкка без ияреп өлгерә алмыйбыз. Рус теленең соңгы Кузнецов тарафыннан төзелгән аңлатмалы сүзлегендә шама белән 100 мең сүз. Әгәр дә без инглиз сүзлегенә килсәк, инглиз сүзлегенең тезаурус тибындагы сүзлекләре бар, анда сүзләр саны 300 меңгә җитә. Бу менә шама белән саннар кирәк булса чагыштыру өчен, менә шундый саннар әйтергә була. Күршедәге халыклар республикаларның барысында бармы шундый сүзлеге? Мәсәлән, чуаш теленең аңлатмалы сүзлеге төзелеп бетмәгән. Әле беренче сүзлеге төзелеп тора менә хәзерге вакытта. Хакас теленең 2 томлы булачак ул, беренче томы басылган, икенче томы төзелеп бетмәгән. Менә шундый төрле хәлдә әйтик, ялгышмасам, Алтай теленең аңлатмалы сүзлеге юк. Якутларның аңлатмалы сүзлек дип әйтелә торган тәрҗемәле һәм бераз аңлатмалы дип әйтик, чөнки аларның телнең хәле бик начар, шуңа күрә яшьләрне телгә өйрәтү өчен бер үк сүзлек эчендә
hem tercümesin Rusçasını bilmesen yaşlar bütünlüğü anlamayacak diyen fikirden çıkıp Rusçası da üstelgen. Mine her Bizning boshqa dilinin kollegalar inglizchasida istaganlar. Türkçesi kayber orunlarda. Ol alga gitken sözlükçülük üçün onun kiregi yok. Yani İngilizce sözlüğümüz ayrım var. Tercümeli sözlüklerimiz ayrım var. Anlatmalı sözlük ayrım gerek. Çünkü kullanışını unitsek, onun prioritetka koysak, ol ana jaylı bulurga tiyiş. Şunun için her bir eybir Putin aytmışlı muhi отдельно, котлеты отдельно. Аннары ул бит аңлатмалы сүзлек инде әдәби телебезнең төп лексик фондын чагылдырганда бөтен сүзне дә кертү кирәкми дә, ул бу чиракта урынлы да түгел. Төп кулланылышта, бүгенге көндә кулланылышта булган төп лексик фондны чагылдыру. Якутларның 15 томлы сүзлеге 75 мең генә тагын бер төгәллегендә. Башкорт дусларның 10 томлы сүзлеге шулай чыкты. Сүзләр саны Kazakça şulay 15 tom. Әй. Lakin çama bilen bir neydi derecede. Әйе. Татар информ Рифат Каюмов. Benim bir sorum var indi. Mine şuhalik zor hizmet başkaras süzükler diyesiz. Abid hazır fende Tatar tili bütünlüğü kalmadı. Mekteplerde fenlerin Tatarca okutmalar, yukarı okul yurtlarından bütünlüğü etken yok. Mine sizni nerse etere olga tabaşlarga. Bu tilini konservasiya yasap kaldırу için işleysiz mi sana? Başka bir ümit bilen işleysiz mi? Gelecekte fenler Tatarca okutulur degen. Aytsangiz rahmat. Белгілі, бұл сұрау қардайым туа келі тіл барыр бітәшек бұл ішлер пайдасызға деп. Ләкин бетінде біздің 1000 елға созылған әдәби мәдәни мирасыбыз бола тұрып, біз енді 50 елдан тіліміз жоққа шығар деген фикір біле яши алмайбыз. Тіліміз ол яши-яшек, әлі менің ұшауымша bir ғасырда, бірнеше ғасырда белгілі ол өзгерәчәк. Бүтін тілләр өзгәрә, моннан 50 елдан соң татар тілі башка шәкілдә булачак. Ләкин ол яши-яшәк, кулланылачак. Инде сез әйткән фикердә дөрес, ниндидер менә үзебезнең теге халык авызы иҗаты чыганаклары, мәкалә әйтемнәр, әкиятләр һәм башкасы алар барса да тел чаралары ярдәмендә тасвирлана, теркәлә, сүзлекләр ярдәмендә теркәлеп, сакланып кала, чөнки безнең фәнебез алга бара. Шул исәптән телне дә төрле инфокоммуникацион технологиялар ярдәмендә шәкле фәһем, теге искусственный интеллект ярдәмендә тикшерү мөмкинлекләре киңәя. Шуңа күрә без беренче чиратта бүген диалекталь материалны, җирле сөйләмнәрне, мәдәниятка, тормышыбызга бәйле бүтән чыганакларны тел аша мөмкин кадәр киңрәк планда теркәп калдырырга тиешбез. Алга табаны яңадан да киңрәк, тирәнрәк итеп өйрәнү өчен. Тел инде үзгәрүчән күренеш. Mümkün bulsa min de üstep gitəsim kile. Tillәрнең tarixina qarasan türlü situasiyalar bulgan zamanında eytik Litva tili bütünlәй юкка чыккан. Аны белорусlar һәм полякlar галимнәр махсус элифба ясап, махсус текстлар төзеп, сүзлекләр төзеп, яңадан халыкны Литва теленә өйрәткәннәр. Ул ягъни шундый тарихта булган нәрсәләр, әйтик, Корея теле заманында бик зур нәрсәләр, авырлыклар, кыенлыклар кичергән. Әйтик, хәзерге вакытта менә бу этнонимнар сүзлеген төзегән вакытта без төп игътибарны нәрсәгә бирдек? Чагылдырганда милләтнең милләт итеп күрсәткән аның төп билгеләрен күрсәттек. Иң беренче аның теле. Теле, дине, яшәгән урыны һәм генетик буларак кемнәргә карый ул, төрки халыкларгамы, финнаргамы һәм башкаларгамы. Һәм телләрен билгеләгәндә зур кыенлыклар булды, чөнки
күп кенә халыклар бетү алдында тора икән. Һәм хәтта менә сүзлеккә дә язып куясы килми. Мәскәү галимнәре мәсәлән уснувший язык, йоклаган тел дигән термин кертеп җибәргәннәр. Һәм менә бу очракта сез әйткәнчә консервация ясап шул текстларны кулланып, соңыннан аның грамматикасын язып калып, сүзләрен язып калып, яңадан аны өйрәтергә мөмкин. Әгәр аның халкы яшәсә, әйтик, бабалары сөйләшкән, оныклары сөйләшми, шундый хәл булса. Инде бөтенләй үлеп биткән, ягъни билгеле халыкның вәкиле бөтенләй калмаган, ягъни сөйләшергә кешесе калмаган. Менә татар теле андый хәлдә түгел әле, шуңа күрә чараларын күрергә кирәк, татар телебезне сакларга кирәк. Һәм телләрдә дә, халыкларда да менә алга карап фикер ит, артка карап шөкер ит дигәнне истә тотарга кирәк. Рәхмәт. Сорауыгыз бармы? Мәгариф журналына тәфсилләп бирәм. Менә бу сүзлекләр өлкәсендә эшегез шактый нәтиҗәле, ләкин халыкка җитәме менә халыкка таба. Чөнки мин тираж белән әле халыкка җиткереп булмый. Аннан соң мөрәҗәгать итәсезме, мәсәлән, миллият сүзе бар иде, Адлет Тимергалинның. Бу сүзлекләрне файдаланмакта никадәр мөрәҗәгать иттегез? Ondan яңа сүзләр дигәндә, Раннур нәшрияты чыгара торган Юлдаш газетасы бар. Ул хәтта заманында ул газетаны үзләренең сүзлекләрен аерым сүзлеген кулланмыйча ул газетаны укып булмас дәрәҗәгә җиткән иде. Менә андагы сүзләр бунда карата мөнәсәбәтегез ничек? Икенчедә менә монда баш хәрефтән һәм юл хәрефеннән дидегез. Менә монда да сезнең китте Галимҗан Ибраһим исемендәге тел әдәбият институты. Тел дигән сүз баш хәрефтән язылырга тиешме, юкмы? Сезнеңчә, бу һәм Габдулла Тукай исемендә дәүләт премиясе. Бу шакта татар телендә төп ни бит инде Габдулла Тукайга төшә. Дәүләт баш хәрефтән язылырга тиешме, юкмы? Мөнәсәбәтегез ничек? Рәхмәт. Мен сұрауыңыздың башын бірінші өлішіне генә жауап берем. Теге сүзлекләрне тарату, җәмәгатьчелеккә җиткерү мәсьәләсендә. Элек без сүзлекләрне кагаз форматта бастырганда, хәзер инде замана шундый электрон форматы кирәк дип әйтә торганнар иде. Электрон форматын эшләдек. Беренче томны бастыра башлаганнан алып, иркен ачык теге ресурста теләсә кем йөкләтеп ала. Һәм ул инде менә 10 ел шулай дәвам итә. Бастыруга килгәндә, чыннан да монда кайбер проблемалар булды. Аз тиражлы итеп бастырдык без аны, китапханаларга тарата килдек. Хәзер өстәмә тираж бастырыла, ләкин яңадан да бу юнәлештә менә соңгы айларда гына да сөйләшүләр булды. Һәм инде яңадан чаралар күрәчәкбез. Теге элек Советлар Союзы чорындагы 10-шар мең, 20-шар мең итеп тираж белән бастыру турында мин кистереп әйтә алмыйм. Ләкин 5000 манда тираж белән бастыру мөмкинлеге булдыру турында сүзләр бара, иң югары дәрәҗәдә. Юк, маңдананың алайда ул монда инде система аның теге гамәлгә куелган эшләү усулы бар. Әйтик, 1000 дананы без бастырабыз икән, аның каядыр бер өлеше республика китапханаларына таратыла, икенче бер өлеше зур өлешләре булар. Татар конгрессы аша Россия төбәкләренә таратыла. Һәм каядыр бер 15-20% сатуга чыгарыла. Менә шулай эшләнеп килде, ләкин моңа да düzeltмәләр кертү турында фикер уйланабыз, сатуга да күбрәк чыгару мәсьәләсендә. Кагаз вариантта. Татарда гадәттә бар бер генә
Әле эшләнеп беткәч тә 2-3 ел үткәч кенә бүләк бирәбез. Сезнең әле 6-нчы турында басылып чыкмаган китап нәшриятында сезне бүләк биргән. Ничек бу тизләтелде бездә? Басылып чыккан, сез игътибар белән тыңла. Үзегездә басыладыр. Үзегезгә басылганы. Сез игътибар белән тыңлаган булсагыз, бу инде хәзер шактый зур эшләр башкарылды. Икенче басмасы инде әзерләнеп, 6-нчы томы басылып бетә. Икенче басмасы. Икенче басма. Аңлатмалы сүзлек 15-нче елда басыла башлады. 15-нче елдан 21-нче елга хәтле ел сайын берәр томы басылып килде. Шуның белән бер рәттән эш һаман дәвам итте. Сүзлекне тулыландыру, төзәтү, ул һәр даим дәвам итә. Коллегалар, пожалуйста. Рәхим итеп. Башкарыштан мәсьәләсенә мин җавап бирмәкче булам. Менә бу ортология мәсьәләсенә юкка гына без игътибарына тартмадык, чөнки бу мәсьәлә гел һәрвакыт безнең читтә калып килә. Баш хәреф кулланылмы, сүзләрне аерым язу, кушу язу, сызыкча аша язумы, бу проблема бар. Моны хәл итәргә алынучы оешма да, аерым хезмәткәрләр дә юк дәрәҗәсендә. Чөнки беркем дә килеп рәхмәт әйтми моның өчен, баштан сыйпамый. Баш хәрефтән язу кагыйдәләре 46-нчы елдан бирле беркем дә күтәрмәгән булган. 46-нчы елда татар орфографиясе, алфавиты һәм орфографиясе дип аталган кичкенә брошюра дәрәҗәсендәге бер китапчыкта ярты битлек мәгълүмат бар. Исемнәр, фамилиялар, оешма атамалары баш хәрефтән языла дигән кебек, җентекләп бернәрсә дә бирелмәгән. Ягъни аңлашыла ул, әле яңарак кына кириллицага күчкәннән соң ничектер тәртипкә салу кирәк өчен генә эшләнгән, бик тиз эшләнгәне күренеп тора. Менә монда томның бер 40лап бите әнә шул оешма исемнәре һәм башка проблемалы очракларга багышланган. Сезнең белән мин килешәм, татар телендә оешма атамаларында хаталар бик күп. Ләкин менә бүгенге башкычтан да без әле аларны хәл итеп бетерә алырдай күренми. Тел әдәбият һәм сәнгать институтына дигәндә тел баш хәрефтән язылырга тиеш. Әгәр Галимҗан Ибраһимов дигән сүз килеп өстәлә икән, тел сүзе юл хәрефтән язылырга тиеш. Ләкин бу институтка гына карамый, бу академик театр булсынмы, министрлыклар исемнәре булсынмы, бөтенесендә дә бу кагыйдә бозыла. Ягъни бу инде татар телендә бер норма дәрәҗәсенә килеп җиткән, шуңа күрә менә без монда үзебезнең фикерне чагылдырдык. Бу сүзлектә безнең позиция монда бар. Сабантуймы, баш хәрефтәнме, юл хәрефтәнме? Без моңа җавап биргән идек заманында, сабантуй баш хәрефтән язылырга тиеш дип. Ләкин менә баядан мин әзрәк әйтеп алдым ул турыда. Сабантуйның милли бәйрәмнән тыш мәгънәләре дә барлыкка килә башлады. Ягъни журналистлар сабантуй дип әйткәндә, ул ахрысы баш хәрефтән язылырга тиеш түгел кебек күренә. Ләкин бундай әйберләрне без әле уртага салып, сөйләшеп, сүзлекләргә теркәгәнебез булмады. Бу телнең хәрәкәттә булуын күрсәтә торган бер мисал гына. Фәрит Мөхәммәтов Сүзлекләрне куллану турында да җавап бирик инде. Тимергалин сүзлегедә татар теленең нинди генә сүзлеге кулыбызда булса да, булмаган очракта да без библиотекаларга, китапханәләргә бара идек. Хәзер интернет бар. Барлык булган мөмкинлекләрдән файдаланып эшлибез. Төзегән вакытта да, редакцияләгән вакытта да. Нинди телнең сүзлеген телисең, безнең китап киштәбездә хәтта фин теленең сүзлеге дә бар. Башкалар ничек эшли икән дип интернеттан ачып карыйбыз, һәм алар даими ачык закладкалар да бар. Мәсәлән, алар барысы да татар теленең тарихында нинди сүзлекләр бар, мөмкин булганга барысына да мөрәҗәгать итәбез, барысын да кулланабыз. Рус теленекендә, орфографияларны да, башка телләрнекендә, аның кулланучыга күренми торган ичке нәрсәләре бар. Система мәсьәләсе, бирү рәвеше, аңлату рәвеше, төгәллеге, кабатланмасын, бер урында бер төрле язылды, икенче урында икенче төрле язылмасын, һәм башка шундый вак мәсьәләләрне дә
Башкалар ничек эшләде дип, без аларның ялгышларын кабатламыйк дип тә, ялгышларын да күрәбез, хәтта Ожеговта да күрәбез. Шуңа күрә үзебездә яңадан хата ясамыйк дип, бүтән сүзлекләрне кулланабыз. Рәхмәт. Бу чыганаклар мәсьәләсендә бер ике сүз әйтеп китәсем килә. Сүзлеккә сүзләрне керткәндә сүзлекләр белән генә түгел, башка әдәбият белән дә чагыштырабыз, фәнни әдәбият белән дә яңа сүзләр кергәндә дә бу сүзне хәзергечә калькуляштырып кына алабызмы, яисә инде элеккеге чыганакларны карыйбыз, бу сүз электә кулланылганмы, юкмы, нинди вариантлары бар, кайсы аның отышлы бүгенге көн таләпләренә кайсы туры килә. Менә шул мәсьәлә барысы да күз угында тора. Дәреслекләрне, элеккеге чыккан дәреслекләрне юнәлешләр буенча барысын да карап чыгабыз. Менә шундый катлаулы процесс бу. Шәһри Казан газетасы Фәрит Мөхәммәтов. Әйтегез әле орфографик сүзлек мәсьәләсендә эшләрне ничек торасызның? Чөнки бу орфографик сүзлекнең кирәклеге, ихтыяҗ күплеге хәзер күренеп тора. Нинди генә газет журналда ачсак та, андагы хаталар күңелне тырный, күзне җырта дигән шикелле, һәм шул хаталар хәзер инде радио, телевидение теленә барып керә. Орфографик сүзлек бүген дә бик актуаль дип уйлыйм. Эш барамы? Ничек тора бу? Башлап җибәрим, аннан соң кистереп сез әйтерсез. Әледән әле орфографик сүзлекләр төзү инициативасы калкып чыга, кайбер теге чыккан вариантларны да күргәнегез бар. Менә ике халык арасында һәм булай bilgiç bulmagan халык арасында шундый ике фикер яшәп килә. Ах үләм бүтән әйбер начар, татар теленең орфографиясе бөтенләй юк икән. Һәм киресенчә менә бер фасив сүзлеге бар, шул безгә җитә дигән фикер. Чынлап та икесендә дә хаклылык бар һәм башка телләрдә дә идеаль орфография юк. Минем һаман китерә торган мисалым бар. Әйтик, 8 лет дип русча сөйләшәбез, ләкин осьминог дип кирип калган. Библиотека дип языла, шулай ук Вавилон дип кергән, Вифлеем дип кергән. Биплеен да түгел, Бавил да түгел. Менә ике төрлелек анда да бар. Һәм мондый мисалларны күп кенә китерергә мөмкин булыр иде. Һәм һәр телдә дә шулай. Татар теленә килгәндә, әйтик, гарәптән искедә кергән сүзләр татарчалаштырылган һәм без аны норма буларак кабул итәбез татарча язылышын. Хәзер соңрак кергәннәрне яки китап аркылы кергәннәрне бер традициядә берәү кириллицага күчергәндә шул көе катып калган. Хәзер без аның бер хәрефен үзгәртергә, менә бу катылык монда кирәкми яки монда йомшаклык кирәкми дигән мәсьәләне кузгатсак, безнең авылда алай язмыйлар, безнең авылда алай сөйләшмиләр дигән көрәш башлана. Безне улы дошман итеп күрә башлыйлар. Менә бер фикергә килү üçün тырышабыз. Ничекәлекләргә кермәгәндә бүген чөнки батабыз, шумабыз. Мин Ринат әйтерәннәре шул гына фикерне әйтәсем килә. Нигездә татар орфографиясе өлкәсендә зур проблемалар юк. Фәнни яктан моның бөтен проблемаларда безгә аңлашыла, алар нигездә хәл ителгән. Һәм сүзлекләрдә теркелгән. Зур проблема менә шул кулланучы дәрәҗәсендә. Ул тегеләй дип язылган, булай дип язылган дип нитә дә, үзе хата ясый да, кемгәдер салтый. Монда билгеле, мин журналистларды дип уммилаштырып әйтәсем килмәй. Аерым кешенең телне белү дәрәҗәсе, телдән файдалану осталыгы. Нада зур игътибар итәргә кирәк. Шәхси планда һәр кеше үзенең компетенцияларын үстерү юнәлешендә эшләргә тиеш. Беренче чиратта мин татар теленең аңлатмалы сүзлеге дә орфографик сүзлек функцияләрен үз өстенә алуын ассызыклап үтәсем килә. Менә бу иң соңгы сүзлек буларак монда коллектив фикере чагылган. Ягъни моннан орфографик сүзлек буларак та файдаланырга була. Моннан тыш инде безнең нәшер ителгән орфографик сүзлекләр бар.
Мындай ишракта күп сүзлек арасыннан иң соңгысы, иң актуаль булып санала. Бүгенге көндә 2017 елда чыккан орфографик сүзлек иң соңгысы. Ләкин быел институтның план эшенә орфографик сүзлек әзерләү кертелде һәм 2024 елда Татарстан китап нәшриятында иң соңгы орфографик сүзлек чыгачак, ягъни быел. Эшләү генә түгелдер инде, ул нигездә эшләнде инде. Соңгы бер 5 ел эчендә Казан Федераль университеты белгечләре белән берлектә бик күп мәртәбәләр очрашып, фикерләшеп, нитеп андый эш алып барылды һәм инде менә 24-тә чыгачак. Bizim вакытыбыз төгәлләнде инде. Шулай да Ринат Тахируллина бер сорау бирәсем килгән иде. Менә сез әйттегез бит инде электрон форматта яңа телгә кергән сүзләр кертелә бара дип, әйеме? Менә һәм сез әйттегез матбугаттагы, теге социаль челтәрләрдәге ниндидер яңа сүзләрендә сез кабул итәсез дип. Менә бу хакта инде сүз бик күптәннән бара, 30 ел барадыр инде. Мәсәлән, һәм дип әйтү, һаваны һава дип әйтү. Менә әйтеп буламы, кайчан да булса бу сүзләрдә шушы сүзлеккә кирип китер дип. Яки бу башта ук хата дип кабул ителә һәм бер кайчан да кертелмәячәкме? Әгәр дә кеше сөйләшә һәм менә социаль челтәрләрдә кайсы вакытны карыйсың, анда дөрес урынына мәсәлән, кулланыла инде ул. Юк, беләсезме, бу һаман да фәнни мәсьәлә түгел, бу кулланучы мәсьәләсе. Һәм бу татар теленә генә карый торган әйбер түгел. Массаларда грамота дәрәҗәсе түбәнәйгән саен, бу татар теленә генә карамый торган әйбер. Рус телендә дә шул ук проблемалар бар, башка телләрдә дә шул ук проблема. Инглиз телендә дә бигрәк тә аеруча аның орфографиясе катлаулы. Кирип китү китмәү мәсьәләсе бары тик лексикага бәйле булырга мөмкин. Ягъни һава дип бер вакытта да нормага кирер дип әйтә алмыйм мин. Чөнки аны дөрес әйтүчеләр күбрәк һәм без ике сүз арасында берсе генә дөрес дип сайлау кирәк булганда, без һәр вакыт аның этимологик тарихына карап, традициясына карап билгелибез. Бу бөтен һәр вакыт шулай эшләнә. Яңа лексика килгәндә, әлбәттә, яшьләр арасында булсын, ул ниндидер организмнар яки журналистлар, шул ук фән кешеләр арасында үзләре үзара гына кулланып, активлашып киткән ниндидер җыр сүздә булмый инде монда. Бик теге мәгънәсе ачык чагылган сүзләр, әлбәттә, тора алар сүзлекләргә теркәлә ала һәм теркәлергә тиештә. Чөнки бу җанлы тере телнең күрсәткече. Телне бикләп булмый консерва эшенә. Тел һәр вакыт үзгәрә һәм аның орфографиясе да үзгәрә. Моны менә 40-нчы елда кабул иттеләр дә, шул килеш гасырлар буе саклый алырбыз дигән фикер дөрес фикер түгел. Кемдер шулай яза, булай яза дип кенә без бит инде ярып бара алмыйбыз. Шулай бит без менә хәвәскәр сүзлекчеләрдән аермалы буларак фәнни нигездә, эзлекле фәнни нигездә эшләнә торган сүзлекчеләр, без телебезнең сафлыгын, чисталыгын тәэмин итүчеләр. Телебезнең нормасын саклаучылар. Безнең төп коралыбыз менә шушы сүзлекләр аша без аны гамәлгә ашырабыз. Билгеле, кысаларга кирип, ябып куеп тотып булмый. Ул чиракларның карау фәнни нигездә аңа якын килү, аның тоже принциплары аермачак. Рәхмәт. Безнең матбугат конференциясының вакыты чыкты. Барыгызга да зур рәхмәт. Рәхмәт.